Кыймак та калаган. Валяга хап кыймак пиштерек. Һәр иртәдә беренче, икенче ашын өлгертәләр, шул арада коймагын да басып куялар. Сүзебез Зәй шикәр агрофирмасы хезмәтчәннәрен тәмле ризыклар белән сөендерүчеләр хакында. Үч пишмаклар, мантыйлар, пилмәннәр ясыйбыз. Булышкилар ясыйбыз. Эш сәгатем язгы шешү җәйге урак өстендә башлана. Иртәнге сәгать 6-дан кичке сәгать 6-га кадәр. Лузалия Файрушинаға әниле кызыл Алевтина һәм Валентина Егоровалар да ярдәм итә. Ризык әзерләү өчен аш бүлмәсендә уңайлыклар җитәрлек. Беренче һәм икенче ашларны һәрвакыт төрләндерергә тырышалар. Алар янына яшелчәләрен пешереп, салатын да ясыйлар. Чүпрәле камырдан чәйгә татлы ризыклар да әзерләргә өлгерәләр. Урак өстендә көненә 70-80 кеше ашаталар. Әзер булган ризыкны зур-зур савытлар белән басуга илтәләр. Агрофирманың машина йөртүчесе Семен Кузнецов бу эшне зур җаваплылык белән башкара. Баксы йөртәм и рабочийларны Заинскийга төрле җиргә йөрибез инде, койда кирәк. И обедта йөртәм, ужинда йөртәм. Бәләк гөлләргә кунса гөлләр тибрәләр микән. Кыр хезмәтчәннәре төшке һәм кичке аш вакытларын түземсезлек белән көтеп алалар. Кызу урак өстендә генә түгел, пешекчеләр ел әйләнәсе агрофирма хезмәткәрләрен тәмле ризыклар белән сыйлыйлар. Бар күңел җылыңны биреп әзерләгән ризыкны яратып ашаулары тагын да рухланып эшләтә ди алар. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре.